Һәр кич Имәнлебаш авылының әби опалары мәдәният йортында җыела. Илдә барган вакыйгадан алар да читтә калмаган. Үзләре белән каба арчыклар алып, мобилизацияләнгән ир-егетләргә җылы уйыкбашлар, бияләйләр бәйлиләр. Кичләрен инде җыелышып шушында мәдәният йортында утырабыз. Жоннар эрләп, башта инде менә безнең апаларыбыз аларны Ширемәт, Түбән Кама районына Ширемәт авылына барып теттереп кайттылар. Һәм эрләп, иләрдә эрләүчеләребез дә бик күп, бәйләүчеләребез дә бик күп. Бу игелекле эшебезне йон язудан башладык, сарык җыны җыюдан башладык. Йонны язып, теттереп алып кайтып, менә эрләп, бәйләп, носкилар, җылы жын уйыкбашлар, жын бияләйләр әзерлибез. Яшьләр дә олы буында әлеге тәкъдимне күтәреп ала. Һәркем үз өлешен кертергә ашыган. Авыл халкы бердәм булып мәдәният йортына сарык йоны китергән. Аны тиз арада күрше Ширемәт авылында теттереп тә кайтканнар. Имәнлебаш халкы сарыкны күпләп яратып асрый. Берәүләр йонны яза, икенчеләр эрли, әзер йомгаклардан күңел җылыларын кушып уйыкбашларда бәйлиләр. Эш тизрәк барсын өчен йон язу машинасында эшкә җиткәннәр. Үзләре гармунга кушылып элекке җырларны искә төшерәләр. Тик һәр кайсының уенда бер теләк, изге ният. Мобилизацияләнгән ир-егетләребезнең аяклары, куллары туңмасын дип уйыкбашлар, бияләйләр бәйлиләр. Балаларыбыз өчен киткән егетләр өчен шушлай җын носкилар бәйлибез, бияләйләр бәйлибез, төрле эшләр башкарабыз. Без аларга саулык, сәламәтлек белән үз аяклары белән киттеләр, үз аяклары белән әйләнеп кайтуларын насыйп итсә иде Аллаһ Тәгалә. Уйыкбашлар әзер булгач, аларны ияләренә озату өчен гуманитар ярдәм җыю пунктларына илтеп тапшырачаклар. Имәнлебаш халкы башлап җибәргән изге гамәлгә Зәйнең күп кенә авыл җирлекләре дә бик теләп кушылды.